Күңел радиосы ир егетләргә 23 февраль уңайынан бүләк әзерли. Бүгеннән яңа акция старт алды. Шунысы кызык, 18 февральдән 23-нә кадәр студия номерына хатын-кызлар шалтыратырга тиеш. Ватанны саклаучылар көнендә күңел радиосы эфирында бары тик гүзәл затлар гына алып барачак. Бүләкләр кемгә эләгә? Җиңүчеләрне нәрсә көтә? Хәбәрчебез материалында. Уенда катнашу өчен бары тик 54-01-99 номеры буенча шалтыратып, автоответчикта үзең турында мәгълүмат һәм теләкләр калдырырга кирәк. Алар барысы да 23 февраль көнне эфирда яңгыраячак. 23 февраль уңайыннан котлау сүзләре дә юлларга кирәк. Без инде үз чиратыбызда әлеге тыңлаучыларыбызга шалтыратабыз һәм алардан иң оригиналь котлау сүзләрен кабул итәчәкбез. Алар арасыннан бары тик 6-ны гына сайлап алачакбыз. Бәйрәм көнне исә радио алып баручылары атна буена шалтыратучыларның ир егетләренә телефон аша сораулар бирәчәк. Алар бары хатын-кызларга гына кагылачак. Куркырга кирәкми, 2 сорауга да җавапларның 3 варианты тәкъдим ителәчәк. Һәр дөрес җавап өчен бер бүләк. 23 февральгә күңел радиосы инде шундый үзенчәлекле бүләкләр әзерләде. Бу ир егетләрне кызыксындырырлык һәм үзенә җәлеп итәрлек, тартырлык. Без беренчеләрдән булып бу юлы бүләк итәбез Шаулы телерадио компаниясының махсус чигелгән сөлгесен. Һәм шулай ук кыйммәтле бүләкләргә килсәк, бу безнең антирадарлар һәм видеофиксаторлар. Әлбәттә, рәхәтләнеп катнашырга, атарга һәм җиңәргә генә кирәк. Бүләкләр инде күңел радиосы редакциясендә акция турында тулырак мәгълүматны шалтыратып белергә мөмкин. Яңалыклар күңелрадио.ру сайтында да урнаштырыла. Гүзәл Шигапова, Рамил Закиев, яңалыклар.